حي على الصلاة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اتبع إلى يوم الدين أما بعد. Ешкына ишетергә туры килә вакыт тиз үтә дигән сүзләрне. Вакыт тиз үтә, бер эшне дә эшләргә өлгереп булмый. Вакыт безнең яшәештә, безнең гомеребездә зур урынны алып тора. Һәм бу вакыт белән ничек файдалану, бу инде безнең вакытка безнең карашыбыздан, ничек без аны кулланабыз, шуннан тора. Вакыт тиз үтә, әлбәттә, бу кыяматның да бер билгесе. Һәм кешеләрнең сыйфатында бар эшләрне соңгарак калдырырга. Иртәгә эшләрмен. Ләкин без бүгенге көн белән яшибез. Безнең иртәгә көн буламы, юкмы? Бер Аллаһ кына белә. Һәм шуңа күрә яшәргә кирәк бүген соңгы көн сыман. Соңгы көн яшәгән шикелле. Шул вакытта без вакытны сакларбыз. Аңа зур игътибар бирербез. Гомеребез кыска, аны туктатып булмый. Шуңа күрә үзебезне тагын да яхшыртырга кирәк. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фастабикул хайрат". Яхшы гамәлләр эшләргә ашыгыгыз, бер-берегезне узыгыз ди. Ягъни яхшы гамәлләр эшләүгә, гади яхшы гамәлләр эшләүгә караганда, бу эшләрдә узу, бер-береңне узу күпкә бигрәк. Ни өчен? Чөнки узышкан вакытта безнең гамәлләребез тагын да яхшыра. Без аны хәерле вакытта эшлибез. Мәсәлән, күз алдына китерегез. Син бер үзең генә парк буенча шабып барасың икән. Нинди тизлек белән барырсың? Әгәр дә син берәр кеше белән узыша башласаң, синең бит тизлегең арта, син аны узмакчы буласың. Шуңа күрә яхшы гамәлләрдә узышу кирәк, бу гамәлне тагын да яхшырак үтәр өчен. Һәм кем бу дөньяда ашыга, узыша бу яхшы гамәлләрдә, җәннәткә дә беренчеләрдән керер. Җәннәттә дә дәрәҗәләре бийек булыр. Менә бу яхшы гамәлләргә нинди гамәлләр керә? Фарыз гамәлләр, сөннәт гамәлләр, намаз булсынмы ул, ураза, хаҗ, зәкят. Әгәр дә инде кеше бу гамәлләрне яхшы вакытында да, хәерле вакытында да эшләсә, тагын да күбрәк әҗрен алыр.
Мәсәлән, намазны кергән вакытында укыса, беренче вакытында укыса, хаҗны мөмкинчелеге булгач та үтәсә, һәм безгә бит инде яхшы гамәлләрне эшләр өчен ниндидер этәргич кирәк, мотивация. Мәсәлән, без шулай ук ниндидер ярышта катнашсак, безгә беренче урын хаҗ дип әйтсәләр, беренче урынга я машина дисәләр, безнең бит күз алдында бу бүләк торачак. Шулай бит. Һәм безнең этәргечебез дә, мотивациябыз да яхшырак эшләр. Ә безгә нәрсә дигән Аллаһ Тәгалә? Нәрсә була дигән яхшы гамәлләрдә ярышкан кешеләргә Аллаһ Тәгалә әйтә, моның турында бик күп әйтелгән Коръәндә. Аларга җиләк җимешләр. Алар ятып, утырып, басып, ничек теләрләр, шулай ашарлар. Җиләк җимешләр аларга үзләре төшер. Хәзерге вакытта яшь вакытларны искә төшерегез. Шомыртларга менгән вакытларны, агач башларында менәсе иде. Аларны үзеп алыр өчен. Җәннәттә агачлар, җиләк җимешләр үзләре төшер. Ятып торасың икән, яткан килеш төшер. Утырасың икән, утырган килеш. Аларга төрле-төрле тәмле ризыклар булыр ди. Төрле-төрле тәмле эчемлекләр булыр ди. Аларга гүр кызлары булыр ди. Зур-зур матур күзле гүр кызлары аларга эчемлекләр бирерләр ди. Менә шул безгә этәргич. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Лимисли хада фальямалил амилун." Шуның өчен тырышканнар тырышсыннар ди. Шундый мәңге ләззәтләр өчен тырышсыннар ди. Гыйбадәт кылучылар, изгелекләр эшләүчеләр бер-берсенә карап, шуңа тырышсыннар ди. Шуңа шул әйберләр өчен, җәннәт өчен гомерен дә жәлләмәсен ди кеше. Вакытын да жәлләмәсен ди. Һәм инде Аллаһ Тәгалә мисал китерә Саффат сүрәсендә. Ике кеше була ди. Берсе мөмин, берсе Аллаһка ышанмаучы. Һәм аларның икесенә 6000 динар акчалары була ди. Һәм алар аны урталай бүлеп, берсенә 3000 динар, икенчесенә дә 3000 динар алалар да үз өйләренә кайтып китәләр. Һәм алар очрашкач, Аллаһка ышанмаган кеше мөминнән сорый: "Син нәрсә алдың?" "Мин әле бер нәрсә дә алмадым" ди. Шунда Аллаһка ышанмаучы әйтә: "Мин матур бакчалар алдым, анда тәмле-тәмле җиләк җимешләр, анда матур-матур елгалар ага." Һәм бу мөмин кеше кич белән өенә кайта да, 1000 динарны алдына куя да дуа кыла: "Я Раббым Аллаһ, бу акчаларга мин синнән җәннәттәге бакчаларны сатып аласы килә. Миңа җәннәттәге бакчалар бир, анда елгалар бир", дип дуа кыла да, иртән чыгып, бу 1000 динарны фәкыйрьләргә таратып чыга. Икенче юллы очрашкач, Аллаһка ышанмаучы кеше сорый мөминнән: "Нәрсә алдың?" ди акчаңа. Мөмин кеше әйтә: "Алмадым әле." Шунда Аллаһка ышанмаучы әйтә: "Мин бакчам зур, хәзер үзем генә карый алмыйм, мин аңа куллар алдым. Тагын 1000 динарга куллар сатып алдым." Мөмин кеше кич белән өенә кайта да,
1000 динарны алдына куя да: "Я Раббым Аллах, бу кеше сиңа ышанмый бу дөньяда куллар алган. Миңа җәннәттә куллар бирсәң иде", дип дуа кыла. Һәм иртән чыгып фәкыйрьләргә тарата. 3нче тапкыр очрашкач, бу Аллаһка ышанмаучы кеше әйтә: "Минем хатын юк иде, хатынга 1000 динар мәһр биреп, мин хатын алдым үземә", ди. Бу кеше өенә кайтып дуа кыла: "Я Раббым Аллах, җәннәттәге гүр кызларын миңа хатын иттерсәң иде", ди. Һәм бу соңгы 1000 динарын алып, иртән фәкыйрьләргә тарата. Әйе, җәмәгать, безгә 2 мисал килде. Берсе Аллаһка ышанучы, аның кушканнарын үтәүче. Бу гомерен гыйбадәткә, Аллаһ кушканнарына жәлләмәүче кеше булды. Икенчесе бу дөнья белән генә яшәүче, кыямәт көненә ышанмаучы. Һәм алар соңгы тапкыр очрашкач, бу Аллаһка ышанмаучы кеше сорый: "Синең бит минем хәтлек акчаларың бар иде. Кая иттең аларны?" "Мин аларны", ди мөмин кеше, "бурычка бирдем". Кимгә? Аллаһка, ди. Бу кеше әйтә: "Без үлгәч хисап булырмыни? Без сөякләргә әйләнгәч, без турылып хисап булырмыни?" ди. Һәм шуның белән вакыйга бетә. Һәм бу мөмин кешене Аллаһ Тәала җәннәткә кертә. Җәннәттә бакчалар янында матур-матур җиләк җимешләре, матур-матур елгалар аккан җирдән үтәләр. Мөмин кеше сорый: "Бу кемнеке микән?" "Синеке", дип әйтәләр. Субханаллах. Мин үземнең гамәлләрем белән шуңа ирештеммени дип әйтер. Аннары алар күп-күп куллар күрерләр. Һәм мөмин кеше сорар: "А бу кемнеке?" Аңа әйтерләр: "Синеке". Субханаллах. Мин шуңа ирештеммени гамәлләрем белән, дир. Шунда алар матур-матур шатерларда гүр кызларын күрерләр. "Бу кемнеке?" дип сорар мөмин кеше. "Бу сиңа", дип әйтерләр. Субханаллах, дир мөмин кеше. Әйе, җәмәгать, 2 мисал. Берсе Аллаһка ышанмыйчы, бу дөнья өчен генә тырышкан, изге гамәлләр кылмаган. Икенчесе һәрбер фурсат, һәрбер возможностьны изге гамәлләргә кулланган. Әйе, җәмәгать. Һәм Аллаһ Тәала әйтә соңыннан: "Шуның өчен тырышсыннар тырышучылар, шул җәннәттәге бакчалар өчен, җәннәттәге куллар өчен, җәннәттәге гүр кызлар өчен". Әйе, җәмәгать. Әлбәттә, 2 дөньябызны да алып барырга кирәк. Ләкин менә бу Аллаһка ышанмаучы кебек булмаска кирәк. Бу дөнья өчен генә ахиратын оныткан кеше булмаска кирәк. أقول قول هذا واستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله تعالى شулай әйтә:
Улайка юсариуна фил хайрат ва хум лаха сабиқун. Алар яхшы изги гамәлләр эшләүдә алар ашыктылар ди. Ягъни алар изги гамәл турында ишетүләре генә булды, шул ук вакытта аны эшләделәр. Алар үрнәкне изги кешеләрдән, күп гыйбадат, күп изги гамәл алучылардан үрнәк алалар. Әйе җәмәгать, бу бит безгә күрсәтә, якыныбызда күбрәк изги гамәл, гыйбадат кылучыларыбыз, гыйлем алучыларыбыз булса, безгә дә җиңелрәк булыр. Бер-беребезне яхшы гамәлләрдә узышырга. Һәм бу җәмәгать тагын тәвәккәлгә кайта. Дөрес тәвәккәл нәрсә ул? Аллаһка таяндык та, дуа сорадык та, я Раббым Аллаһ, бир миңа шуны. Аннары җиңнәрне сызганып, эшкә кирештек. Менә шушы дөрес тәвәккәл. Шуңа күрә безгә үзебезне жәлләмичә ахират өчен тырышырга кирәк. Әлбәттә инде бу Аллаһның булышуы белән. Бер хадис китерәс килә. Бер сахабабыз сөйли, Мәдинә шәһәрендә намаз, аср икенде намазын укыгач, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сәламне әйтү белән аралардан чабып өенә таба юнәлде. Кешеләр гаҗәпләнде ди, нәрсә булды микән? Һәм шунда инде Пәйгамбәрбез кире кайткач, кешеләрне күргәч, гаҗәпләнгәнен әйтте. Минем өйдә алтыным бар иде. Хатыннарга шуны таратырга куштым. Мине борчымасын өчен дип әйтте. Җәмәгать, карагыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям исенә төшү белән чабып киткән изги гамәлләр кылырга. Ашыккан. Һәм шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Әл-җаннату aqrabu ila ahadikum min shiraqi nalihi. Ва ан-нару мислу залик." Җәннәт сезгә якынрак сезнең аяктагы шнурокларыгыз, сандалиегездәге шнурокларыгыздан ди. Һәм җәһәннәм дә шулай ук ди. Ягъни җәмәгать, безнең янда изге гамәлләр тулып тора. Начарлары да тулып тора. Җәннәт тә якын, җәһәннәм дә якын. Ашыгырга кирәк менә бу изге гамәлләрне тотып алырга. Һәм Пәйгамбәрбез, һәм Аллаһы Тәгалә бөтен пәйгамбәрләрне мактаган ни өчен? Алар ашыкканнар. Алдында изге гамәл килеп чыктымы? Фурсат, возможность яхшылык кылырга шул ук вакытта кылганнар алар. Җәмәгать, бер шигыремне укып китәсем килә. Хәзрәк русчасы башка төрдә инде, кранда. Ата-анам белән турдым, үстерде мине алар. Булышырмын диеп турдым, шалтыраткач миңа анам. Садаканы бирермен дип планнар кура идем уйда. Коръәнне дә ятлармын дип язып куйдым блокнотта. Бер туган абыемның хәлен белеп кайтырга уйлап йөри идем күптән. Балаларга тәрбия, аятлар ятлатырга башлармын дидем бишектән. Вакыт үтте, балалар үсте. Абыем да картайды. Коръән ятлау артта калды. Китап та укылмады. Вакыт бит ул көтеп тормый. Әнкәем дә шалтыратмый. Сөйләшергә, булышырга хәзер үк бит мин әзер.
Ләкин әнием исән түгел, янымда юк, ул хәзер. Якыннарның, туганнарның кадерләрен белегез. Алдыгызда изге гамәл, хәзер үк аны үтәгез. Әйе җәмәгать, уйлап карасак, изге гамәлләр калдырган вакытлар бардыр. Ләкин соң булмасын бу шигырьдәге шикелле. Үкенерлек булмасын, вакыт булды, үтәмәдем дип әйтерлек булмасын. Хәзер намаз укырга, хәзер намазга басырга теләсәң, хәзер үк бас. Гарәп хәрефләрен, гарәп телен өйрәним дисәң, бүгеннән өйрәнә башла. Әтиәнеңә шалтыратып, хәлен беләсең килсә, аңа барып, аңа булышасың килсә, күрешәсең килсә, бүген үк бар. Исән чакта. Безне менә бу вакытның тиз үтүе куркытырга тиеш. Салкын, караңгы өйдә калгач, җир астындагы шушы караңгы өйдә калгач, үкенерлек булмасын. Я Раббым Аллаһ, безгә изге гамәлләр, безгә күбрәк изге гамәлләр кылырга насыйп итсәң иде. Безгә изге гамәлләрдә ашыгырга, бер-беребезне уздырырга насыйп итсәң иде. Я Раббым Аллаһ, ике дөнья бәхтен биреп, үзеңнең җәннәтләреңә кертсәң иде. Инна Аллаһ ва малаикату юсаллуна алан наби, я айюхаллазина аману саллу алейхи ва саллиму таслима. Аллаһумма салли аля Мухаммадин ва аля алихи Мухаммад, кама саллайта аля Ибрахим ва аля али Ибрахим, иннака хамидун маджид. Аллаһумма барик аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад, كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وأقيموا الصلاة